Без 15 ел монда сатам. Җимешләр төрлесе бар. 350 сум, 300 сум. Но хәзер бу ел безнең урожай булмады бит. Урожайны салкын тиде бу ел. Төркиядән юк. Төркиядән безгә инҗир килде. Все битте инҗиребез, сатып бетердек. Ну хәзер белмим инде нәрсә булды. Границаларны яптылар. Все. Шу байлар. Без бөтенесе инҗир дә Таҗикстаннан алып киләбез, Алла бирсә, дальнейший. Фрукты Абхазия в основном, тагын Китай, узбекский товар, азербайджанский товар, Аргентина, Южная Африка. Төркиядән товар юк. Төркиядән товар сатмыйбыз. Война? Если что, шуңа күрә сатмыйбыз. Сатырга ярамый дигән кисәтү булмады пока. Просто үзебез сатмыйбыз. Бәяләр арта, һәр көнне арта. Еще ул турецкий товарга гына карамый, долларга да карап арта. Мин уже почти сатмыйм инде әйберләр. Мин үз әйберемне сатам. Үзбекстаннан. Таҗикстан, Үзбекстан. Үзбекстан, Таҗикстаннан килә безгә. Бәяләр төрлечә була инде. Бу ел урожай булмады безгә инде. Әз генә салкын булды да. Ну, әз генә бәяләр кыйбатланды. Но все равно кемгә кирәк ала инде. Кемгә кирәк ала инде. Biz Azərbaycandan bütünsə böyle вообще заграничный bular. Ну, сейчас большинство Azərbaycan, Üzbək, Krasnodar, Kabardino-Balkariya, вот bular bütünsə ondan gəlirlər. Oy, etdilər, getirmə, getirmirlər, biz alıb satmıyoruz. Alar getirgəndə biz alıb satamız. Mandarinlər также bu da Abxaz, Kitay также 150, 100 сум пределе. Кисәтү булды инде. Төркия товары сатмаска, Төркия товарын запрещенный, запретили инде безгә сатырга. Ну, без сатмаска тырышабыз инде үзебездә. Булган көндә дә алмаска тырышабыз поставщиклардан. Булса да, ну, әле күргәнебез юк, бармы, юкмы әйтә алмыйбыз. Бар бәяләр әйбәт. 120 сум, 130, 150 шундый бәяләр. Хәзер Төркиянеке булса, наверное, 200 сум булыр, булса. Булса инде, конечно, әйтә алмыйм асын. Төрле илләрдән күбрәк абхазияләр килә менә. Абхазияләр, азербайҗаннар килә. Үзебезнең илнекеләр килә. Просто яратмый кеше уже аннан алырга товарларны. Төркия товарын. И, без аңлый торган нәрсә түгел инде. Без аңламыйбыз аны. Дөрес түгелдер инде ул, ул бит инде простой кеше интегә бит инде менә. Пенсионерлар интегә. Элек менә помидорлар очсызрак иде, пенсионерлар аладыр иде. Хәзер бит пенсионерларга бит инде ул доступный түгел.